Kızım, senin bilen salavat kupereyasыбыз пластилин bilen, ема, икеу? Илсия Хисамиева һәм аның 23 яшьлек кызы Ләйсән хосписның беренче пациентлары. Алар монда инде бер ай. Ләйсәнгә балачактан ук инвалидлык бирелгән. Ул начар ишетә һәм күрми. Илсия ханым умыртка сөягенә операция кичергән. Ләйсән Анжела Вавилова исемендәге балалар хосписында ярдәм алган була инде. Балык булгач, анда йөри алмый. Хәзер дәвалану өчен мөмкинлек бар. Кичкене вакытлардан бик күп реабилитациялар бар. Үскәч безнең кичерис килә әйберләргә шунда. И без бик көттек шул хосписны төзелгәнне. Биредә хәзер 49 пациент, СВОда катнашучы хәрбиләр дә бар. Алар монда тернәкләнү уза. Бу хакта Владимир Вавилов ил президентына Татарстанга эшлекле сәфәре вакытында сөйләгән иде. Я приветствую вас в вновь открытом хосписе. Паллиатив ярдәм ул пациентларга медицина, социаль һәм психология ягыннан булышуны күзен уңында тотады Владимир Вавилов. Һәм монда уртуны, газапларын җиңләйтү өчен барысы да бар. Беренче балалар хосписының эш тәҗрибәсенә таянып, проектын ул үзе ясый. Уллар өчен дә аны төзергә хыяллана. Хәзер инде һәркемгә булышалар. Мы, во-первых, сделали гостиницу для родственников. Беренчедән туганнары өчен урыннар әзерләдек. Теш табибы эшли хушлашу мәрәсиме өчен махсус зур залда каралган. Туз белән дәвалану бүлмәләре бар. Ярты сәгате диңгездә булып кайткан кебек. Беренче хоспис белән чагыштырганда яңалыклар күп. Барысы да пациентларның һәм аларның якыннарының хәлен яхшырту өчен. Яңа үзәккә Владимир Вавиловның олы кызы истәлегенә Наташа исеме бирелгән. Аны төзү өчен меңләгән гади кешеләр, хәйриячеләр, республика җитәкчелеге өлеш кертте. Әллә кайсы төбәкләрдән безгә шалтыратып белешәләр, менә сезнең хосписка ничекләге була икән, без инде аларга аңлатабыз, нинди документлар белән килергә монда, ничек иттереп, нинди диагнозлар белән, нинди условиялар белән килергә дип аларга аңлатабыз һәм планлаштырабыз аларны. Мәскәү белгечләре билгеләп үткәнчә, бу илдә иң заманча һәм зур хосписларның берсе. Сейчас по масштабу, по современным технологиям, те, которые здесь были использованы. Масштабы һәм монда кулланылган заманча технологияләр буенча бу илнең әйдәп баручы социаль объектларының берсе. Коммерцияле булмаган оешма икәнен дә исәпкә алсак, сәламәтлек саклау системасы өчен һәм аерым алганда паллиатив ярдәм юнәлешендә эшнең яңа төре бу. Бөтен Россиядә шул кадәр 2 хоспис бездә бүген Казанда гына. Ул хоспис ярдәме юк. Мәскәүдә генә безнеңчә һәм бик шат бүген Рамадан аенда бүген Кадер кичәсе менә бу шушы көндә без аны ачабыз. Бик күп кешегә булыштык, бик күп гаиләләргә булыштык һәм алдагы көннәрдә шулай бергә булабыз. Улы йөрәкле кешенең планнары да зурдан. Владимир Вавилов бүген үзенә яңа максат куя. Паллиатив ярдәмне республикада киңрәк җәелдерү. Я мечтаю, что весь Татарстан охватить паллиативом. Нам еще надо 2 хосписа. Юго-Восток, Северо-Восток. Это надо. Алия Сабирова, Наил Абдуллин, Яңа Гасыр каналы.